Тиен. Тиен бик матур һәм шук хайван. Ул шыршы һәм нарат күркәләре, гөмбә, җиләк, имән шикләвеге белән туклана. Вак көлтәләрне кош йомыркаларында ашый. Тырыш тиен кышка көз башында ук әзерләнә башлый. Җәйге кызгылт сары төстәге тунын җылы куе йонлы, соргылт көмеш тунына алыштыра. Төрле орлыклар, шикләвекләр җыя, гөмбә киптерә. Аннары аларны агач куышына яисә бүтән хайваннар казып калдырган эннәргә кочыра. Ул запасларын берничә урынга куя. Кыш җиткәч, аларны эзләргә керешә. Кайберләрен табып ашый, тиен тапмаган шикләвекләрдән, орлыклардан яшь агачлар һәм төрле үсемлекләр үсеп чыга. Шулай итеп, начар хәтерле тиен урманны сакларга ярдәм итә. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.